Элекке заманда шәхси басмаларны сары матбугат дип атау модага кергән иде. Имеш, алар җиңелчә генә темаларны сайлап алып язалар. Бүгенге көндә иң укыла торган темалар ул татар матбугатында ул эстрада, шоу-бизнес, үлем китем, ир белән хатын мөнәсәбәтләре һәм файдалы киңәшләр. Шулай бит, барысы да шундый җиңел темалар инде, сары темалар дияргә була. Һәм бу сары темаларга бүгенге көндә дәүләт басмалары да еш мөрәҗәгать итә. Әгәр сез дәүләткә караган сайтны ачып карасагыз яки басма газетаны ачып карасагыз, анда мондый темалар шулай ук бик күп булачак. Чөнки халыкка шул кирәк. Дәүләти басмаларның җитәкчеләре, өстәге җитәкчеләр тираж сорыйлар, сайтка керүчеләр саны сорыйлар, керүчеләр санын, трафикны бары тик менә шушындый темалар белән генә күпләп җыярга була. Шуңа күрә инде хәзер бүгенге көндә бу әйбер тигезләште. Шәхси матбугатны сары матбугат дип, дәүләт матбугаты җитди матбугат дип әйтү юк. Барысы да шул бер чама. Кайдадыр сары темалар күбрәк, кайдадыр әзрәк, кем ничек булдыра, шулай эшли. Һәм алга таба нәрсәләр булыр күрербез.